Тормыш көндәлегенә 2 бишле билгесе бүген хөрмәтле милләттәшебез Латыпова Фәвзия Сулеймановнага да куела. Ынтылмаслык юбилее белән ихластан аны Тольятти шәһәреннән улы Рамис, тормыш иптәше Эльвира, балалары Зарина һәм Ленар, Сызрын шәһәреннән улы Раил, тормыш иптәше Рәмзия, кызлары Амира, Сызрыннан кызы Эльвина котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 1967 елның 8 августында Иске Мастак авылында якты дөньяга аваз сала. Бары 20 яшендә матур мәхәббәте, газиз әтиебезне очратып, күркәм гаиләләрен коралар. Татулыкта һәм мәхәббәттә безне, 3 балаларын якты дөньяга тудырып, шын кешеләр итеп тәрбияләп үстерәләр. Кызганычка каршы 9 ел элек бар канаты әткәебез мәңгелеккә күзен йомды. Әлеге кайгысын җиңеп чыгарга әнкәйгә без бала оныкларының янәшәсендә булуы ярдәм иткәндер. Бер бала адашкач сораганнар: "Синең әниең кем соң?" дип. "Иң гүзәл кеше минем әнием", дип җавап биргән бала. Без балалары өчен иң гүзәл, сабыр, акыллы, тәвәккәл кеше ул әниебез. Әниебез безнең уникаль шәхес. Аның күңеле шул кадәр матур, акыл зиһене сокландырырлык. Без аңа сокланып, анардан бары үрнәк алып яшәргә тырышабыз. Әни, бүген син бик бәхетле, киләчәгең тагын да бәхетле булсын. Син өебезнең нуры, безнең өчен һәр чак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, киңәшчебез, ярдәмчебез, оныкларыңа кадерле дәвәни. Кызганычка каршы, әтиебез белән бергә иңне иңгә куеп, дус, тату, безнең өчен үрнәк гаилә булып яшәвегез 9 ел элек üzелде. Без балаларыгызны үстереп, укытып, башлы күзле иттегез. Хәзерге көндә без икебез үз гаиләбез белән яшәп, туган нигезгә кайтканда кочак җәеп каршы алуыгыз өчен зур рәхмәт сиңа, әни. Балаларыбызны да үстерешергә ярдәм итүең безгә бик олы булып тора. Тормышыбызга ямь өстәп, кайгы-хәсрәт күрми, алдагы көннәреңдә дә сау-сәламәт булып, мул тормышта безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа, әни. Бу гомерләр искән җилләр кебек, сизелмичә үтеп китәләр. Гомер юлларында бәхет теләп, гел елмайсын якты иртәләр. Җан рәхәте бирсен Ходай сиңа, тән сихәте бирсен гомергә. Насыйп булсын әле озак еллар кунак булып җирдә йөрергә. Тәрәзләрдә утлар балкып янсын, гөрләп торсын инде нигезебез. Сагынып көтсен инде безне газиз әни, өзелеп көтсен газиз әбиебез. Хөрмәтле Фәвзия Сулеймановна, матур юбилеегызга юлланган теләкләр чынга ашсын. Бәхетле булып, алда да гомер кичерегез. Шатлыкларың торган, онытылып, борчуларың булган җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнакына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротым, ярар елмаябыр саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротым, ярар елмаябыр саулама. Каушап калган нурлы йөзләреңә, ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылмалы син болай да матур, бик күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротым, ярар елмаябыр саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек
Эчтән эшләр белән табын тулды, куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, яшәми шулай һаманда. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде булдым, яр елма ягыр сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде булдым, яр елма ягыр сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде булдым, яр елма ягыр сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде булдым, яр елма ягыр сылама. Онытмадым ничек